Мында тагын икенче төрлесе бар монда. Монысы төрле икенче төрлесе инде. Бакчасы тулы кабак. Быел да уңышы мул. Сабаның Оет авылында яшәүче Марсель Мөхәммәтов 5нче көз әнә шундый күтәрә алмаслык кабаклар җыеп ала. Тишелеп киткәндә генә су сибәргә кирәк, су сибәргә кирәкми. Чөнки күп су сибәсен икән, ул күп суны сорый. Әгәр дә син күп су сипмисең икән, аның тамырлары тирәнгәрәк китә дә, ул үзе суны эзләп таба. Ике машина уңышны ул инде біз килгәнче юк сарайга алып кайтырга өлгерә. Истәлеккә телефонына төшергән, 4 тонналап чыккан. Юкка гына утыртмыйлар, файдасы күп ди. Бу кабак ашаган малларның ите бик тәмле була. Шуңа күрә бу кабакны иң беренче мин маллар өчен үстерәм. Инде яшьләрен, кичкәрәкләрен үзебезгә. Бу иң зур кабакларны арбага төяп ярышка алып бара. Сабыр районында ул 17 ел элек башланган традиция. Кабакчылар бүген бер мәйданга ямьле саба яр буена җыелды. Монда кабак бәйрәме үтә. Яшелчәнең нинди генә төре, төсе, сорты юк. Кабактан эшләнгән әйберләрдән күзләр камаша. Аларны оста куллар түгәрәгендә ел буе ясыйлар. Монсында мультгеройлар безнең. Монсында безнең өйләр номинациясе. Кабак бәйрәменә һәр оешма менә шулай зурлап әзерләнә. Бәлешләрдән өстәлләр сыгылган. Кабактан ни генә пешермиләр. Кайнатмасын да ясыйлар, ашын әйтеп тә торасы юк, сок чыгаралар, хәтта тузлыйлар да икән. Бу сезон вакытында инде кечкенә гүбәдияләрне дәгән, менә шулай итеп кабак кушып пешерәбез. Ва гүбәдиядә зурны даган, монда кабак тыккачтан икенче төрле бик тәмле була. Кабактан нәрсә җаның нәрсә тели, хәзерге вакытта бөтен нәрсә әзерләп була. Вареньедан алып, бәлешкә, монтыга кадәр. Яшь чагында ул да кабак үстергән. Хәзер кабак аның китапларында. Теләчедән 85 яшьлек Гамилә Гәрәева бу бәйрәмгә елда шигырь язып килә. Конкурска барырга мин дә кабак утырттым. Атка тия барыбыз күршемне дә катырттым. Күршем чәчте, мин дә чәчтем. Капма каршы бакчага. Күзләр җиткәч хайран калдым. Улы кабакларым үскән күрше бакчада. Быел иң зур кабак Сайфетдиновлар гаиләсенеке 47 килограммга җиткән. Үстереп карыйк дип беренче ел утыртканнар. Хәзер атаклы кабакчылар. Су сиптек, шүкләрен утадык. Җирне йомшартты һәм иң мөһиме күңел биреп. Кабакка бөтен нәсел белән су сибеп, шайтып кара үстердек. Күңел биреп, киләсе елларга да Алла бирсә, зур кабак үстерәбез дип шандырып, шушындый матур бәйрәмнәрдә катнашабыз дип шандырып калабыз. Төрле номинация йөзләгән катнашучы тонналап кабак. Уңыш бәйрәмендә әйтерсең бөтен Казан арты катнаша. Балташ, Күкмара, менә арчалар яңа гына килеп җиттеләр зур кабаклары белән. Тләшәләр, питрәшләр киләләр. Безнең инде бу менә Казан артындагы шушы зур бәйрәмгә әйләнде. Яслы бакчалар килә, мәктәпләр килә, авыл җирлекләре килә, шәхси эшмәкәрләр киләләр. Балташтан килдек, шул бәйрәм турында ишетеп, бик ошый бәйрәм, бик матур. Ел саен катнашабыз, шундый бу бәйрәмне яратабыз. Менә ике балам һәр мәктәптә укый, берсе садикта, поделкалар да ясыйбыз. Пироглар алдым, менә монда кекслар алдым, бәлеш алдым. Мин әни шул хәтле яраталардым, әни өчен. Буларны җыеп кайттым әле, үзем кашан пешерәм әле. Монда бит әзер. Кабак үстерүчеләр районда да, бөтен республикада да арткан. Аның төрле сортларын үстереп карыйлар. Карап торышка Казмыйнна охшаганы Буа шәһәренең Көнбатыш бистәсендә яшәүче Илсияр Шиһабетдинова яшелчәләре. Алар елына бик каты яраталар. Салкында үсмиләр. Бүген башланган республика ярминкәләрендә дә дистәләгән тонна кабак тәкъдим итәләр. Сораучылары да күп. Шуңа аны үстерүче фермерлар саны да күбәя. Эш точка бакчамда үземнең, минем әбиемнең бакчасында һәм үзебезнең бакчада эш бакчада үстерәмен. Һәм миңа бу бик файдалы. Моның бу хезмәт минем өчен бик бу шөгыль файдалы. Көз буе республика халкына китергә җыенабыз. Шулай ук кышында без аны саклый торган безнең урыннарыбыз бар. Сакланган продукцияны без республика халкына тәкъдим итәчәкбез. Безнең табигый шартлар кабак уңышы өчен кулай. Шуңа да алар кочакка сыймаслык булып зур үсә ди белгечләр. Аны үстерүчеләр сирен белмәсәң үсми ди. Кабакның файдалы булуы берәүгә дә сер түгел. Сирен белгәннәр бүген ярты республиканы шаккатырды. Америкада кабаклы Хэллоуин, Германиядә үзләренчә уңыш бәйрәме гөрләгәндә, Татарстанның Саба районы аларга үзебезчә татарча итеп кабак фестивале белән җавап бирә алыр иде. Саба районыннан Фәрүзә Мәҗитова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы.